Без Бөек Ватан сугышында җиңүне якын айтуга өлешләрен керткән каһарман ветераннар белән таныштыруны дәвам итәбез. Бүгенге язмабыз Актаныш районыннан 95 яшьлек Бөек Ватан сугышы ветераны Нурфика Абдуллина турында. Бүгенге көндә Актаныш районында 11 Бөек Ватан сугышы ветераны яши. Сугыш башланганда Нурфика Минзәлә медицина мәктәбенең 2нче курсын тәмамлаган була. 42нче елда Азнакай кызы Нурфиканы Калинин районы Күҗәкә авылына фельдшер-акушер итеп җибәрәләр. Берничә авыл халкының сәламәтлеге сагында тора. 43нче елдан Арча янындагы хәрби госпитальдә шәфкать туташы булып эшли. Станциягә сугыштан кайткан яралыларны китерәләр. И буларны хәзер сортирга иттерә кирәк. Легкие раненияларны икенче ергә, и черепно-мозговой травма белән икенче ергә, и шундый тәртиптә госпитальләргә тараттык. Яннан соң үзебезнең госпитальгә кабул итә башлады инде. Сусангердан кайткан солдатның аягында гангрена башлана. Нурфика бармакларын кисеп солдатны исән калдыра. 92 баланың кендек әбисе бит ул дидән кейін. Ул бәлки 92, бәлки аның битеннәр вәзәр кимрәктер инде. Фәния исемле апа менә шулай диде. Ул вакытта бит инде әнкәйшәгән вакытта күп балалар ия. Ул пенсиягә чыкканнан соң да төрле ниләрдән дә инде күрше авыллардан да апасын беләдер бит дип шулай иттереп аның ярдәменә мөрәҗәгать итәләр инде. Нурфика 49нчы елда гына демобилизацияләнә. Нәкъ шул елны фронттан кайткан Әбүбәк белән кавышалар. Әбүбәк мәктәп директоры була. 5 бала тәрбияләп үстерәләр. 94нчы елда Әбүбәк вафат булгач, Нурфика апа янына Шаллыда яшәүче улы Әхмир гаиләсе белән кайтып төпләнә. Сугыш вакытында инде һәрбер кеше сугышның эчендә булган, тылда хезмәт иткән, менә хәзерге вакытта без тыл ветераннары дибез. Алар безнең илебез җиңеп чыксын өчен эшләгәннәр, хезмәт иткәннәр. Менә без шушындый матур тормышта яшәгән өчен аларга бик зур рәхмәт. Нурфика апаның балалары да укымышлы, һәр кайсының үз гаиләсе. Аныклары да югары уку йортларын тәмамлый. Лилия Дәү әнисе юлын сайлый, табибә булып эшли. 95 яшын түгәрәтсә дә, Нурфика апа медик хезмәтенә турылыклы. Күрше-күлән авырса, балалар киңәштерәсе бик рәхәтләнеп ярдәм итә. Авыл кешеләре электән үк итә торганнар инде Нурфика апа медицинский ярдәм генә түгел, социаль ярдәм белән дә авыл халкына ярдәм иткән. Безнең менә әткиләр итә торганнар. Нурфика апа ине бөек салырга кушты. Депутаты. Ине зур итеп салырга кушты, тәрәзәләрен зур итеп салырга кушты. Саулык, сәламәтлек өчен яктылык кирәк, иркенлек кирәк, һава кирәк. Шулай булыгыз дип аның һәрбер әйткән сүзе безнең авылда үрнәк булып. Бөек Ватан сугышы ветераны Нурфика Абдуллина озын гомерлеләр нәселеннән. Әнисе 98 яшькә кадәр яшәгән. Өнесе Гомәр абыйга 91 яшь, сеңелләре Рәйханәгә 86, Хөршидәгә 84, Тәнзиләгә 81 яшь. Кешеләргә кылган ирекләре, яшьлыклары бәхетле озын гомер булып әйләнеп кайта. Актаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге ярдәмендә әзерләнде. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.